Ярослав Смеликовка. Сөендіріп бізні үске үрілі шәһәрләре ватан Рәсәйнің. Мать Россияның дим, әнкәйнің. Башқұртшалап әйтсәк, әсәйнің. Халык белән тулы урамнары, нинди телләр монда яңгырамый. Һәр агымга монда иркен үзән, һәм артыгын бер кем дауламый. Без бер кырдан чөнки, бер үк сука тоткасыннан кулда сөялләр. Аз булганмы безнең уртак атлар? Булмаганмы уртак иярләр? Кем онытыр соңгы походларны, без сугышкан Волхов урманын? Кем онытыр Брест, Сталинградта иң басып торганын? Мин шуларны уйлыйм каләм тотсам. Мин аларны саф күрәмен. Сезгәме соң моны аңламаска, аңлаучыга байрын йөрәген? Бабаларыгыз имеш минем телне ын иткән үз тегермәнендә. Рәнҗемәсме Пушкин намусына һич саксыз тел тидергәнеңә? Ул фин, тунгус, калмык куанырлык инҗеләрен тезгән чагында кемнедер ын итү исәбенә сый куймаган уртак табынга. Сез әйткәнчә мени телен шулай әвәләгән бөек рус халкы. Бер телдән бер батман ын тарттырган, икенчедән шүпрә бер тамчы. Минем хөрмәт караш башка төрле рус халкының моңлы теленә. Яхшы аңлыйм, яратам ул телне, бик яратам әнкәм телендә. 1000 ел элек әнкәм, әткәм теле яңгыраган Идел буенда. Ул гөрләгән, я ул челтрәгән, ялтыраган Идел суында. Һәм барган ул олы диңгезләргә, шишмә буйлап, саклап асылын. Йырып чыккан патша Рәшәендә тарлавыгын ничә гасырның. Бөек Пушкин, бөек Лермонтовтан нур ихтибас иткән Тукайның моңнарына кушылып ярты шәрык киләгән бит үзенең сырнайын. Саклык белән алып үз иңенә яңгырашын бөек теленең безнең телдә күрше халыкларга ирештергән сүзен Ленинның. Сөякләребезне дахау мише көл иткәндә калды, тире ул. Җәлил җырын җиргә яңгыратты. Син ын иткән минем телем ул. Кичерегез, үзегез дә менә гади генә минем тел белән тезгән шигыремә төшендегез, карап хәтта җансыз өлгедән. Тел. Ишетсәң нинди мөлаем ул. Язык тора шундый зыңгылдап. Телләр алар бик киң күңеллеләр. Берсен-берсе ала тик зурлап. Юкса, владыки и те исчезали мгновенно и наверняка, когда невзначай посягали на самую суть языка.